Миңа 13 яшь. Мин сәлкеш. Мин бейим, җырлый белмәсәм дә җырлыйм, театрда уйныйм. Әнием әйтә, синең яшьтә бөтен нәрсәгә тотынып карарга кирәк. Үземне бер дә акыллыга санамыйдым. Ә сәләткә килгәч, интеллектуаль уенда катнаша башладым. Командабыз беренче урында алганы бар. Мин эссе көндә салкын тундырма ашарга яратам. Әнием пешергән эчпочмак, бәлеш өчен үлеп китәм. Буш вакытымда телефонда утырырга яратам, ләкин форумда вообще утырырга вакыт юк. Зато зарядкасы да бетми. Ә мин гаиләмне яратам. Туганнарымны, дусларымны. 3 якын дустым бар. Алар белән бөтен темага сөйләшә алам. Теләкләрем бик күп. Хәзерге вакытта иң зур теләгем имтиханнарына әйбәт кенә бирү. Ә аннары бәхетле булу. Беренче елны сәләт аланына баргач еладым. Шундый күп кеше иде, берсе таныш түгел. Ә икенче елны өйдәгеләр сәләткә барып тормасын инде дигәч җыладым. Сәләт биләр форумга беренче тапкыр килгәч шок булган иде. Нәрсә? Палаткада яшисе? Ә мин яшәсәм, өстемә кырмыскалар менсә? Өшедем дә, кырмыскалар да менде бугай. Хәзер бик хәтерләмим дә инде. Форумга 3нче ел рәттән киләм. Бер көнне остаханәдә бер спикер шәп сүз әйтте. Һәр минуста плюс бар диде. Шундый ошады ул сүзләр миңа. Язып та алдым әле. Сәләт минем өчен ул монда кешеләр башка. Бер кем синнән көлми. Сәхнәгә чыксаң, кул чабалар. Хата ясасаң да начар сүз әйтмиләр. Мин монда курыкмыйм. Монда төрле яктан ачыласың. Мине мәктәп театрына алмадылар. Синнән артист чыкмый диләр. Ә сәләттә мин ШТК командасында уйныйм. Беренче тапкыр форумнан кайткач, әниләр кызымны алыштырып кайтарганнар мәллә дип аптырады. Монда ябылган килеш киләсең. Тизрәк кайтасың килә. Бер нәрсә кызык түгел кебек. Ә соңгы көнне бөтенләй башка кешегә әйләнәсең. Миллион дустың бар, бөтен җирдә катнашасың, кайтасың килми. Сәләттә үзгәрми калу мөмкин түгел. 10 елдан мин нинди булырмын дип уйланам. Үз гаиләм булыр инде, һөнәрем, эшем, кешеләр белән аралаша торган эш булуын телим мин. Без бары тик үз юлыбызны эзлибез.